Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Әмирхан Еники, Курай. Язучы үзе укый. Татар һәм башкорт халкының Курай дигән бик борынгы уен коралы бар. Менә шул Курай турында башкорт язучысы Сәгыйд Агиш миңа түбәндәге легенданы сөйләгән иде. Бик борын заманда безнең җирләрдәге бер хан үсмер малайларны берәм-берәм чакыртып, шулардан чәчен кырдыра торган булган. Әмма чәч кырган малайларның берсендә хан кире кайтарып җибәрмәгән. Һәр кайсын шунда ук үтертә икән. Шулай итеп ханның чәчен кырган күп кенә малайлар һәлак булганнар. Ни өчен хан аларны үтерткән, моның сәбәбен берәү дә белмәгән. Менә көннәрдән бер көнне бер ялгыз хатынның бердән бер малаена да чират җиткән. Хан чәчен кырдыртырга аны да чакырткан. Малай хан сараена китәр алдыннан әнисе аңа төш икмәк пешереп биргән. Мә улым, тамагың ашкач утырып ашарсың дигән. Малай төш икмәкне кыстырып сарайга киткән. Хан янына барып кергән һәм күп сөйләшеп тормастан ханның башын бик әйбәт юешләп, үткен пәке белән чәчен кырып та төшергән. Менә шул чакта ул гаҗәеп бер нәрсә күргән. Ханның башында иман бармак чаклы мөгезе бар имеш. Хан да нәкъ шүрәле сыман мөгезле имеш. Малай эшен бетергәч, хан аңа әйткән: "Син инде минем мөгезне күрдең, ханның мөгезе бар икән дип сөйләп йөрерсең, шуңа күрә мин сине үтертәм" дигән. "Ярый" дигән малай, бер дә каушап тормыйча. "Тик син миңа шушы икмәгемне ашап алырга рөхсәт ит инде" дигән. Хан рөхсәт иткән. Малай төші күмәшен ипләп кенә ашарга тотынган. Ул ашыкмыйча авызын шәпелдәтеп, бик тә тәмле итеп ашый икән. Хан да моның ашаганын карап тора торгач кызыгып киткән. "Икмәгем бик тәмле күренә, кая миңа да әзрәк сындырып бир әле" дигән. Малай шамалап кына сындырып биргән. Хан ашый башлаган һәм исе китеп малайдан: "Нигә бу икмәк шул хәтле тәмле" дип сораган. Малай: "Әним аны үзенең күкрәк сөтенә изеп пешерде шул" дип җавап биргән. Моны ишеткәч хан шактый аптырап калган. "Алайса без синең белән бер ананың сөтен капкан булып чыктык. Без хәзер бер туганнар булабыз бит" дигән. Малай дәшмәгән. Хан уйланып: "Бер туганны үтерергә ярамый бит әле. Менә хикмәт нәрсәдә" ди икән. "Ләкин үтермичә дә булмый, чөнки син минем мөгезне күрдең, халыкка сөйләп йөрерсең. Инде нишләтергә сине?" Малай бу юлы да дәшмәгән. Һаман тәмләп кенә төші икмәген ашый биргән. Шуннан соң хан бераз икеләнеп торгач малайга әйткән: "Ярар, мин сине үтертмим" дигән. "Ләкин бер шартым бар. Кырда Кура дигән бер көпшә үсә. Син аның кипкәнен чокыр башыннан табарсың. Моны шул көпшәне кисеп ал да, минем мөгез турында сөйләсең килгән сайын шуңа гына өрә торган бул. Аңладыңмы? Мөгез турында ләммим. Телең кышта башладıysa, көпшәне генә сызартырга тотын. Килештекме?" Малай: "Ярый, риза" дигән. Шуннан соң хан аны өенә кайтарып җибәргән. Малайның вакыт-вакыт мөгез турында бик сөйләсе килеп китсә дә, вәгъдәсен бузмаган. Сөйләсе килгән сайын, әлеге шул кырдан кесеп алган көпшәсен гу-гу өрергә тотына икән. Тора-бара ул көпшәнең түбән очына тишекләр дә ясаган. Тишекләргә баскалап көпшәдән нечкә калын тавышлар да чыгара башлаган. Шулай итеп малай төрле көйләр уйнарга өйрәнеп киткән. Хәзер инде ул ханның мөгезен сөйләсе килгәндә генә түгел, телдән әйтә алмаган берәр уе, хәсрәте бар чакта да көпшәсен алып уйный икән. Искиткеч моңлы матур уйнаган ул. Кешеләр аны таң калып тыңлаганнар. Кеше теле әйтеп бирүдән гаҗиз хисләрне кузгатучы Курай дигән гаҗәеп нәрсә әнә шулай туган имеш. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.